Хәерле кич көндә диярлек питбайклар белән бәйле берәр хәбәр килеп ирешә. Яшүсмерләр я имгәнә, я бөтен урамны шаулатып тимер атларында чаба, я куркыныч видео төшерә. Кыйбатлы уенчык әти-әниләрнең баш бәласенә әйләнмәсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Кунакларыбыз белән бу турыда кабат сөйләшик. Әле чөнки күп тә узмады безнең соңгы тапшырылган, ләкин үзегез күрәсез, проблема бар, ул хәл ителми. Шуңа күрә бер кадәр шушы проблеманы җентекләп бүген сөйләшеп карыйк әле. Bir ай элек без питбайклар, квадроцикл, багилар турында сөйләшкән булсак, бүген инде бар тик питбайкларда гына тукталырга булдык. Менә бер ай эчендә ситуация үзгәрде микән? Чөнки бер ай элек питбайклар белән зур гына шау-шу килеп чыккан иде һәм без дә ул теманы күтәреп чыктык. Нинди үзгәрешләр булды? Статистик мәгълүматларга карасак. Хәерле кичләр. Ел башыннан алып, шушы көнгә кадәр статистикага килгәндә, безнең Казан шәһәрендә 53 юл хәрәкәте булды, теркәлгән. Кызганычка каршы 2 кеше һәлак булган. Бу питбайклар белән генә бәйле очраклар. Бу мототранспорт питбайклар белән бәйле. 60 кеше җәрәхәтләнгән. Үзгәреш булдымы соң чыннада? Алар теге тәртип бузу очраклары әзәйде, кимеде, артты, ничегрәк? Бәлки сезгә күбрәк игътибар бирергә монда ниндидер тәкъдим ясаучылар булгандыр. Үзгәреш бар дип уйлыйм, чөнки интернет челтәрләрендә видеоларны карап, кешеләр шуннан соң юл кагыйдәләрен бузмыйлар дип әйтәсем килә. Дирәк әти-әниләр балаларына күбрәк игътибар бирә башлаганнардыр әйе? Чыннан да без менә тапшыруга танылган кешене чакырып, ул да үзенең баласына питбайк алды, танылган кешене чакырып, сөйләшмәкче идек, әмма ул ризалашмады, чөнки питбайкы кабынмаган. Әйе, мин үземнең улымны татарчалатып әйтсәк, представлять итәсем килми, чөнки аннары килеп тикшерә башлаячаклар фәлән фәсмәтән дип әйтте. Әйе, менә бу курку хисе артымы менә кешеләрдә, шуннан да теге тәртипле йөриләрме, юкмы менә бүгенге көндә? Хәерле кичләр. Ничек әйтәсе килә? Бар балаларда курку һәм әти-әниләрдә дә курку бар. Без үзебез сатуда, как раз шул питбайклар, мотоциклар сатабыз. Бар статистика әзенә кимеде безнең шушы авариялар аркасында. Әмма алай да яшүсмерләр менә көн сайын диярлек берәр видео чыгарып торалар. Әйе, шул чөнки менә балалар теге воспитаниесе да шулайдыр аларның. Күбесе менә шәһәргә чыга, юлда йөриләр, бик ничек әйтәсе килә инде. Безнең гайларны бар гортка чыгып, гайлар артыннан качып йөриләр. Уен күбрәкме? Уен күбрәк тә бар, шул бала-чагаларның шул юлга йөреп. Питбайкта йөрү культурасын аны кем булдырырга тиеш? Аны бит инде кемдер менә алга сөрергә тиеш, булдырырга тиеш, эшләргә. Менә прокат хуҗасыннан сорарга кирәк. Син хәзер сатучыдан сорыйсың, сатучының аның үзенең проблемасы. Монда бөтен җирдән сөйләгәч, сатып алышлар кимегән, бәлки нәкъ прокат беркадәр легаль, законлы рәвештә куллану мөмкинлеге бит инде бу. Теге бала урама тотуда чыгып чапты түгел, син киләсең, түлисең, инструктор белән йөрисең, бәлки менә бу аларда киресенчә арткандыр, әле арткандыр кызыксыну сәбәпле, чөнки яшен батырын түгел, үзен тапшырдан соң үзем дә кызыгып киттем. Законлы рәвештә киенеп, әйбәтләп экипировкаларны киеп, барып кайтырга прокатка. Сездә ничек ситуация? Хәерле кичләр, бу елны безнең прокатта яшьләр арасында прям зур бум булды. Теге елны, например, атнага бер 3-4 бала шалтыратай киләсе йөрергә. Бу елны, наверное, 20-шәрләп бар кеше. Балалар. Бу бит балалар үзләренә түгел, әти-әниләрнең ризалыгы белән әти-әниләр акча биреп эшләп инде. Именно әтиләре, әниләре шалтыратып, теге сырыйлар балаларына йөртергә. Менә бу бит яхшы мөмкинлек, балаңның теләге бар, балаңа гына алып бирдең дә чыгарып чыпшың түгел, инструкторга, профессионалга тоттырдың. Димәк, аның өчен дә бурычың кимрәк. Инструктор аның белән йөриме соң? Без обязательно теге чейтра занимаемся балалар белән, рассказываем теге чейтра техника безопасности, ишек йөрергә ярый. Ничек йөреп була, все это инструктаж проводим. Сөйлибез, нинди экипировкада йөрергә тиешләр балалар, әниләренә сөйлибез. Бар әле шундый ситуациялар, кашан әниләре балалар белән килә безгә, баласына аласы килә матай, башта йөртеп аласылар килә бездә. Аннан соң үзе дә йөреп кала инде. Юк, не только так, әйтәләр, ишек әйтә, карап алыгыз, ишек бала минем йөри. Алыргамы, юкмы матай дип.
Біз қарайбыз балаға ничек йөри, башы белән әле ничек әйтергә созрел мау матайга юкмы. Ну вот ничек әйтергә бер 2-3 ай булды, наверное, примерно 30 случай балалар белән качан без әйттек әниләренә алмагыз матай дип, потому что башында әле тузан эше йөри пока. Әзер түгел, потому что алсалар, вот ничек телевизорда будет ситуация разная. То есть бала әзер түгел. Безнең вот бар пока балалар, которые бер 10 бала бар инде. Әниләр атмасаң безгә алып килә. Это уже безнең постоянниклар. 13-14 яшь. Без аны белән занимаемся. Балалар прям ничек әйтергә осознанныйлар, трезвыйлар, ну трезво понимать ситуацию. Менә әти кеше безнең басып тора, 2 малае бар, 2 малаена да питбайк алып бирде. Менә ул әти кешегә ничек белергә? Әзерме аның малайлары йөрергә питбайкта, юкмы? Нәрсәдән чыгып? Юк, башта менә без сорыйбыз, аннары әтисенә сүз. Во-первых, карарга кирәк, бала йөри. Нишләп йөри? Аны бит күреп була инде. Кая йөри? Тизлеген арттыра икән, димәк, әле Ну да, карап була, все равно сизеп. Потом, нинди безнең тагын главный проблема, балага алалар питбайкны. Карыйбыз димә, вот сез даже сизәсез, йөриләр шортикта, сланцы да. Питбайкта 2 кеше утырып йөриләр. экипировка турында менә генә соңрак сөйләшербез. Алайса әти кешегә күчегәл. Менә сез аны алдан әйтә алдыгызмы? Менә ярый алырга дип. Ну, монда һәр родитель үзенең баласын белә, наверное, нинди характерда икән. Минем малайларны алганда, алар бик извешенный, бик башы малайлар. Тыныч малайлар. Тыныч малайлар. Минем кызга килсәк, допустим, мин кызга ни за что алмайдыр, алмас идем мотоцикл, хотя ул тоже сорай миннән, я миндә җөрим дип. Шуңа мин аны алгачтан әле улы малай белән теге елны көн сайын, җәй буе көн сайын җөрдек бергә. Ничек малайлар? Теге елны 13 яшь алганда олысына. Тегендә дөрес урылмайсың, монда булай кирәкмәй дип бөтеннәрсене өйрәтеп җөрдем артыннан. Әле быел гына чыгара башлаган. Һәр көнне көн сайын кич белән. Бәләкәе белән. Малайга димәк 14 яшь, кечкенә. Бәләкәе минем сырады 4 яшьтә еще. Синең күк җирис килә дип. Анна бер тапкыр әйләп килеп асфальтка башы белән төште ул. Шлем белән. Шуннан бетә утырмый хәзер. Ансу утырмай. Менә әйдәгез, әле генә безнең әңгәмәгә килеп кушылган тамашачылар өчен питбайк, матай, эндуро бу терминологияны да аңлатып узыйк әле. Чөнки питбайк дибез. Нәрсә белән аерыла ул мотоциклдан, ни өчен аның белән юлга чыгарга ярамый? Менә сатучылардан сорыйбыз. Ну, питбайк дип аңлатам, ул мини мотоцикл инде. Вот, бар мотоцикл, зур бар мини мотоцикл. Питбайкларда юлларда йөрергә ярамый. Дорога общего пользования тоже йөрергә ярамый. Специальная трасса, урманнарда, басуларда гына йөрергә ярый. Бу спорт инвентарь. Урманнарга барып җитәр өчен барып җитеш нишләргә кирәк әти-әниләргә? Әле бит барып җитәргә кирәк. Менә Сырттан саласың да барасың. әтиләр, әниләр аңлата, без аңлатабыз. Сатканда обязательно монда ярамый чыгарга, юлларда йөрергә ярамый. Вот, бөтен җир кая машина йөри, твердый грунт, ул считается дорога общего пользования. Вот, соответственно, монда җиргә ярамый. Но менә әти-әниләрне тыңламый балалар, күбесе менә әйтәм шауып йөриләр. Монда 2 генә вариант инде. Беренчесе, ул да булса син шәһәрдә яшәсәң, арбан булырга тиеш, машинага зур багажник булырга тиеш, машина белән барасың. Икенчесендә синең йортың булырга тиеш, нидер табиат кочагында, юллар булмаган җирдә, бакчаңа чыктың да тауга чык. Артында урман булырга тиеш. Ләктерәсезме шундый иптәшләрне? Менә каяндыр йортыннан чыгып, ул үз бер караганда аның гөнаһы да юк. Ул әйтә, мин ди урманга барасы идем, ләкин урманга барырга кирәк юл аркылы. Менә шундыйларны ләктерәсезме? Әлбәттә эләктерәбез. Алар белән иң беренче чираттан әйбәтләп сөйләшәбез, аңлаттырабыз. Әтәнләрен урынга чакыртырабыз. Нинди процессуаль документлар тезергә кирәк икән, бөтенсен тезибез. Шуннан соң инде питбайк, шул техника штрафстоянкага китә. Шуннан соң аларның башлана инде. Менә ничек аларга шулай кабаттан, шулай ук әтәнләр белән сөйләшеп, аңлатып бөтеннеләрне, кагыйдәләрне, шуннан соңына бирәбез. Кесәсләренә ничек суга тигәннәрнең? Менә шул штрафстоянкасы күпме торада, штрафы бәлки күпме? Менә күбрәк суксын иде. Әйе. Без аны, например, туктаттык, шул урыннан штрафстоянкага апарыш өчен перемещение дип әйтгәндә 2000-нән артык бәясе. Һәм саклау бәясе бар. Һәр сәгате 60 сум. Аннан алу өчен димәк нәрсә эшләргә кирәк инде? Транспорт балаларга бирелми, әйтеп кабатлап әйтәм инде, әтәнләр киләләр, паспорт күрсәтәләр, кибеттән алган документын. Шуннан соңына
Алып китәләр. Алып китәләр. Әгәр алып китеп буламы соң, аларның кайберләре кулдан алган документлар булмаска мөмкин. Андый очракта кала дигән сүз әйме? Андай очракта кала. Менә шунысы да кызык, кала нишләтәсез аларны? Тора. Үз вакыты җиткәч, аларны үзләштерәләр инде. Берничә тапкыр менә шулай юл кагыйдәләрен бозган очракта нәрсә була? Берәр Ул ПДН дигән статья ди мәддә повторность дип әйтәм инде, бит бар кодекста безнең ул нарушениеларга повторность не действует. Бер нәрсә булмый дигән сүз. Әйе, тотылалар, процессуаль документ төзибез, шулай вот эти бөтен шул круговорот, опять тотылалар, шулай ук бара инде. Танылган кинофильмны цитаталап әйтсәң, электең алдылар, кире алдың, йөрдең, электең романтика. Без менә бу романтика турында рекламадан соң сөйләшербез. Студиябызда кунакта питбайкка турыдан-туры кагылыш булган кешеләр, кемдер сата, кемдер прокатка бирә, кемдер улларын алып биргән, кемдер аларын туктата. Студияда нибары 2 хатын-кыз, мин дә Чулпан. Чулпан, менә мин әни буларак каршы мондый чараларга син ничегрәк? Бәлки ул синең өчен чыннан да романтикадыр. Мин гомумән экстрем ярата торган кеше түгел, һәм минем әле балаларым юк, әмма мин үз балама менә бу куркыныч уенчыкны үзем акча түләп тоттырмас идем. Әгәр дә мин телим икән, аның менә шушы питбайкта йөреп килүен телим икән, мин махсус җиргә барам, менә махсус инструкторлар ягына барам, әйләнеп килсен, йөреп алсын, битте, китте, бөтен кыйсы җитте. Менә әйттегез, моңа кадәр йөрү культурасы юк дип, питбайкта йөрү культурасын булдырыр өчен бездә иң элек машина йөртү культурасын булдырырга кирәк әле. Безнең автомобильчеләр дә барлыкка килә башлады инде хәзер. Бигүк дөрес һәм матур йөрми кагыйдәләрне үтәп. Аннан соң бер яктан караганда тыйып кына да булмый, чөнки тыйылган нәрсә татлырак була, балалар өчен бигрәк. Шуңа гафу, бүлдерәм, шул ук әле җәяүләп йөрү культурасына булдырырга кирәк. Тиешле җирдән чыгарга өйрәтергә кирәк, олыларны да, балаларны гына түгел әле. Олылар, менә әти-әниләр инде үзем ата-ана булмагач, бәлки ата-аналарга киңәш биреп утырырга минем хакым да юктыр. Шулай да бала бит инде ул кемнәндер үрнәк ала. Әти-әни үзе үрнәк булырга тиеш иң беренче чиратта. Бәлки әти-әни катырак торып аңлатырга тиештер. Менә булай итсәң, булай була. Нәтиҗәсен без сөйләп бетермибез. Менә алдың, бирдең, йөрдең, шулай гына булмасын. Әмма нәтиҗәсе нәрсә булыр? Ахырда сине нәрсә көтә менә шушы вакытта? Балага нәтиҗәсен аңлаттың ди, аңлатмадың ди, без үзебез дә бала булган кешеләр, без барыбыз да аның аянычлы халәт икәнен яхшы аңлыйбыз, ләкин ул бик кыска вакытлы хәтер. Хәтта менә шундый бер куркыныч ситуация синең күз алдыңда булса да, син аны инде иртәгә оныттың. Әмма бит менә безнаказанность, менә әйтеп китте. Шул ук әйләнү һаман бара. Ничек инде безнаказанность? Бер тапкыр, 2 тапкыр, 3 тапкыр тотыла икән бала, димәк, 2000 сум штраф ул бер нәрсә түгел хәзергә әтиләр өчен. Аның бит әле әйтеп өлгермәм, штрафлары да 5000-нән 15000-гә хәтлек. Һаман сайын 15000 түләп торырга. Кемнеңдер мөмкинлеге бар димәк. Монда инде әти-әни бирә булмасын, син акча юкмы шунда гына эш. Монда инде уйланырга кирәктер дип уйлыйм. Бер тапкырдан соң 2 тапкыр ярар булсын. Кесәгә бәрә дип уйлыйм мин. Айнур әфәнде, менә бу чыннан да питбайк бүгенге көндә яшьләр арасында нинди урынны алып тора? Бу чыннан да бик Тамагочи һәм вейп арасында теләп алына торган уенчык дип беләбез инде без аны бүгенге көндә. Әйтеп үткәнчә, мин бу уенчык белән килешәм, бу бик куркыныч уенчык. Әгәр дә бала әзер булмаган чиракта, моны куркыныч дип атай алабыз. Әгәр дә бала теләге бар икән, шулай ук дөрес тиешле урынга барып, нәрсәгә өйрәтмәскә, әгәр дә балаң шундый кызыксына икән, бу чиракта мөмкин моның белән кулланырга, дөрес итеп. Менә мин үземнең тәҗрибәдән чыгып әйтәм, 2 бала, мин эшли торган мәктәптә йөрделәр, уку бетте, майда менә сездә булганнан соң. Мин аларга әйттем, йөрмәгез, бу техника түгел, моның белән юлда йөргә ярый, бу битте, безне беркем тотмый, безгә бернинди штраф та булмый. Алар мәктәпкә йөрделәр. Алар мәктәпкә йөрделәр. Мин буларны туктаттым, әти-әниләрне аңлатып карадым. Аңламадылар. Икесе дә бүгенге көндә эләктеләр. Повторность дидек бит, повторность түгел. Беренче тапкырдан ук
прямая дорога ПДН-га, КДН-га эләгеп, икесе дә хәзер учетта торалар. Икесендә КДН. Бордылаша бит. Әйе. Демәк, учетка куялар. Обязательно учетка куялар. Һәр берсе икесе дә бүгенге көндә бездә куялар, икесе дә КДН-да учетта. И менә әле бер гизде Бу нәрсә дигән аңлата, гади тел белән аңлатыйк әле иптәшләргә. Менә хәзер юеш танаулары белән тыңлап утыручы балаларга. Айрыша әтияни. Әйе, алар бездә бик күп, безнең микрорайонны үзегез беләсез, Алат күпрендә анда бик күп йөриләр. Хәзер сирәгәйде шуннан соң икесе тотылгач бит инде сарафаны радио дибез, бөтенесе ишетеп, алардан соң бераз кимеделәр. Әмма ләкин бар әле йөриләр, күзәтәбез, тоталар, ләктерәләр. Үткәнчә 15 меңгә ничә тапкыр прокатка барырга була. Анда җитәрлек бөтенне кыйрга була ул бәягә. Шулай ук бу кагыйдә бузу беренче чиратта ул уенчык икән, куркыныч. Аңа йөрергә ярамый икән, значит ярамый, кырга чык. Специаль площадкага бар, перемещай как хочешь, как говорится. Шуңа күрә. Менә әле яңа случай, мин бүген генә иртә белән хәбәр алдым республикадан. 8 август көне новый иштирәк, яңа иштирәк, Лениногорскида бер бала шушы питбайк белән чыгып, атка бәрелеп, юл транспорт һәлакәтендә һәлак була. Транспорт түгел дибез, һәлакәт үлемгә китерде. Юл транспорт һәлакәте. Менә күп вакытта шундый зур очраклар шуннан да кискен тыюларга китерә шулаймы? Берәр самокат мәсьәләсендә дә, ләкин безнең башкачарак бәлки хәл итәргә кирәктер. Шуннан да культураны өйрәтеп һәм бигрәк тә саклану чараларын. Чөнки менә минем үземнең энекәш инде ялгышмасам 8-10 яшьтән профессиональ рәвештә шөгыльләнә, ярышларга бара. Кем өчендер ул яшәү рәвеше, спорт төре һәм легаль дип әйтергә спорт төре. Ничек сакланырга тиеш прокат вакытында, яисә гомумән алганда инде үзенә инвентарь итеп алган очракта нинди саклау очраклары, саклану очраклары бар? Һәм бу саклану чаралары фаҗигадан саклап калалам баланы имгәнүдән. Ишеге әйтергә инде бик 100% гарантия бирмәй инде ул сезгә сакларга. Бу все-таки мотоспорт, травмоопасный спорт. Даже если бы в дорогую экипировку не были бы одеты, если все равно перелом можете получить, это даже на маленькой скорости упасть можете получить. Ишеге әйтергә вот главная проблема в экипировке. Балаларга питбайк алалар, эме, шлемдагына, тапочкада, шортикта йөриләр. Бер питбайкта үзегез күрәсез, 2 кеше кичкенә матайда йөри. Вот әйттеләр, вот ПДНга куялар учетка. Вот строгости закона наказание җитми, штраф кына. Надо вот эләктеләр сразу, вот, чтобы сотрудники ГИБДД и сразу везли на ПДН. Ну, чтобы страх был у людей. Мне, потому что самого, как индуриста, мне это уже тоже начинает раздражать ситуацию. Так что балалар юлда общего пользования, поселок ташага бериләр. Алалар, ладно, кірді шыпыртына басуға кіріп кеттілер, ишетелмей, көрінмей, и все. А бұлар бит хаман то машинасына кірелер, қаядыр мұнда. Шәүләсе күсәкнең башын сатучыларга, прокатчыларга төшә бит аның аннары, әйме? Ну, наверное, шулайдыр. И плюс экипировка алмыйлар, әнелер вообще ойламыйлар, теге про здоровье детей своих. Шлем алдылар, и то сам дешевый шлем алдылар инде. 2000-3000. Нәрсә кирәк, күпме тора шуны әйтегез алайса? Ну, шлемнар безнең Илназ башлана бит 5000-дән неме? Яхшы дигәне. 5,5-нан даже башлана. Вот. Аннары безгә кирәк защита груди хотя бы. Ул менә монда бездә представлен. Мондай бар версия, просто облегченная версия защиты груди инде име? Пластмасса име? Пластмасса инде. Бар инде мондай более замороченная версия инде. Ну без индуристлар инде мондай курткада особо йөрмибез. Бу ишеге черепаха бит аталган. Бу күбедә күбесе балаларга менә дә. Мондай балалар. И безнең какая главная травма-то индурада? Без ломаем колено, выворачиваем. Бу на коленник обычно идет. Ну, это от веток защищает, от царапин. Может такой наколенник быть, может обычная накладка быть. Разница не играет роли. Будет тоже как бюджетный. От 10 тысяч, наверное, начинается. Мы что бетенесе берге? Ну, средняя экипировка, балалар өчен, ну, әйбәт дигәне. 35 меңнән башлана. Индурузы күпме тора? Мотоциклы, средний мотоцикл, питбайк 100 меңнән башлана инде. Мотоцикллар среднем 200-га якын. Имгәнүләр еш буламы? Менә прокатка килгәндә. Була инде травмы, никто от этого не застрахован. Но безнең в основном травмы только получают взрослые инде. То есть ушибы, ссадины, переломы тоже бывают инде. Как говорится... А нәрсәдән ул алар нәрсәне дөрес эшләмәгән? Серьезные травмы безнең получают, это вот как считать новичкилар, кем беренче тапкырына килә, кем беренче атнагына йөри, алар в себя начинают верить, Шумахер режим включает, хотя в замечание әйтәбез, стараемся убавлять, проще маршрут делать, просто туры юлда егалалар, кулны сындыралар, нәрсә булса там ушып. Безнең постоянниклар, которые уже әллә кашан йөри безгә тренироваться, тибеме, авыр трассаларда, причем йөри урманда гына түгел, авраклар, теге подъемнар. Аларның синякларына была, они потому что осознанно йөриләр уже, понимают все риски. А вот как раз у новичков вот эта степень, как он сильзя что права алабыз бит, без гонщики все превращаемся, кажется, что йөри беләбез инде машинада. Матайда тоже самая ситуация инде.
Динар, менә бүгенге катнашучыларның сүзләрен тыңлаганнан соң курку хисе нитмәдеме, уянмадымы? Уянмады. Үзе дә йөридер әле. Мен үзем жүрем 15 елдан берле кросста. Шуңа минем малайма карап, минем белән бергә йөри шуңа. Бүтән защиталарны алдыгызмы? Бүтән защиталар бар. И 35 меңгә дөрес защита алып булмый. Дөресен әйткәндә, нормаль защиталар 100 меңнән артык. Шлем 5 меңгә тоже нормальный шлем алып булмый. Нормальный шлем более-менее от 40 тысяч, примерно 40-50 и выше. Шуңа минем защиталар әйбәт. Бу профессионал, Ну, профессионал түгел, конечно, профессионал түгел, конечно, профессионал еще выше, дороже. Ул дөрес итә, ул менә күрәсез бит ишек балалар белән бергә. Яны чыгартмаймын киемсез, чыгайкан киемсез, шо минага бетен чыгартмаймын. Беренче акты көн караймын, ничек киенә, полностью ничек подготовка. Хәзер үзе генә чыгып китә димәк. Чыгыштыра, но менә бу тотканнан соң мин чыкмый әлегә. Тотканнан соңмы? Мин тотканнан соң түгел, менә бу шумнан соң. Минсез чыкмай. Менә бүген дә язып батыра, качан чыгабыз тагын җыр кайтырга. Кайда йөрисез соң сез? Без салмыштың теге нидә башларын. Дорога общее пользование. Кешегә юк барырга җир менә Җирләр күп, әлбит ул җиргә махсус булырга тиеш кирәк. ул, махсус булырга тиеш, махсус һәм күбрәк булырга тиеш. Менә монда экстрим балалар кызыга, алар кызыга бу экстрим спортына, әмма ул менә доступный булырга тиеш. Менә күбрәк булырга тиеш, менә шундый Прокатлар күпме бүген? Безнең Казанда прокатлар күп. Профессионал кросс, мотокросс безнең Казанда бик күп түгел бугай. Берәү бар бугай. На Иком арена безнең битимәлне профессиональный мотокросски. Менә беләсез, Шаллыда. Менә безнең Казанда, честно говоря, юк специально менә зур шундый Биектауда бар дип Бик каньон, бик тау бар, вот они да, алар каньон хәзер. бик тау гына и то анда бит менә кешегә кирәк удобство, чтоб анда булды. Ну, йөреп алдың душ, мәсәлән. Анда мотоциклны чтоб Wi-Fi. хранение булды мотоцикл. туклану урыны. Туклану урыны безнең анда юк. Бар ул Чаллыда, бар анда зур, анда бар. Но безнең Казанда юк. Мәсәлән, Биектауда бар ич, менә машиналар йөри бит. Анда бөтен удобство бар. Менә безнең Казанда анда юк. Димәк, менә шушы проблеманы хәл итүнең тагын бер сулу да булса, профессиональ менә кроссларны булдыру, урыннарны булдыру, кешенән дә бөтен бар икән, кыеп алыр өчен шундый мәйданчыклар. Ничек алып чыгасыз сез питбайкны менә шушы Әйе, урында? бик кызык, бик кызык. Урман кырыйда торабыз. Менә, Урман артында. ләкин урманга кадәрдән да нидер бер юл бар. Урманга да Сразу бакчадан. Сукмак, Бакчадан сразу урманга. трамплинга сикерәсез урманга. Безнең әле Казанда, әйе, чыннан да берникадәр бу проблема хәл ителде. Ә менә авылларда ничегрәк икән? Авылларда ул әйбер контрольга Анда бит алындымы, күз кулак юкмы? булып өлгереп тә җитеп булмыйдыр сезнең Авылларда хезмәткәрләр. шулай ук контроль бар. Безнең бит отдельно мотобатальон дип әйтим инде. Алар самостоятельно үзләре чыгып китәләр районнарга. Шулай ук эшләрен нәрсә алардан требуется дип әйтим инде. Бөтенсен эшләп кайталар. Ләкин җитмидер барбер. Аларга күзәтү, чөнки үземнән чыгып әйтәм, Арчада торабыз. Арчада үз йортыбыз белән без айрым поселок дип әйтик инде, әйме? Йөриләр малайлар, бәле Арчада. Казанга як. Монда әле авылны әйткән дә юк. Авылларга аңа бит өлгереп бетергә дә. Арчага кайтып җитәр өчен әле анда бик таулар бар. Бакара, йөрегез әле дип әйтте. Анда җитәрлек бик тала тоталар да. Кайтып җитә алмыйлардыр бәлки, әйтә алмыйм. Чыгып китәләр. Менә әтиләргә нинди киңәш бирер идегез, әгәр дә алар чыннан да малайларына питбайк алырга карар кылганнар икән? Әйе, әти-әниләргә әйтәс килгән теләк шул. Әгәр дә балагызга шушындый уенчык дип әйттек бит бүген. Куркыныч уенчык алырга телисез Әле икән. өстәвенә кыйбатлы да. Кыйбатлы куркыныч. Үз исемле әйтә, спорт инвентарь дип та, алайса хәзер дискриминация башланды. Спорт инвентарь алырга телисез икән. Беренче чиратта менә махсус урын бар. Нишләп шунда алып барып кайтмаска бер тапкыр 2500 мыңны. Бәлки ошамыйдадыр әле. Әйе, бәлки ул Тапкыр балаң түгел, бер 5-10 тапкыр кирәк. Әйе, ул беренче баруда ук әйтергә, может, больше мин моңа утырмыйм, миңа бу кызык түгел, кирәкми миңа монда уенчык. Вертолет. Әйе, ул миңа телефон хәзер. Көн саен чыга яңа версиясы. Шуңа күрә алып барып кайтырга беренче чиратта ошыйм ул анага. Башы аның созрелмы, кем әйтмешли дә, ярыйм ул анарга. Аңлатабыз диде бит. Әйтеп аңлаталар, иретәләр, шуннан соң гына бу уйга, бу теләккә бик тирәнтен уйлаганнан соң гына килеп алып бирергә дип әйтергәм мин. Мин үзем мәсәлән шулай эшләрем. Минем тоже менә бала үсә, ул да кызыга. Мин пока әле әзер түгел, мин әзер түгел. Минем бала инде әзер күптән. Мин тәм көтеп тор бераз карый. Да, әйе, нәрсәгә дисәң дә барыбер килеп тоташы әти-әнигә, чөнки спонсор әти-әни, ризалык бирүче әти-әни. Бала әлбәттә ул контрольсез жан, ләкин әти-әни өстендә җаваплылык. Шуны аңласыннар иде барлык әти-әниләр. Сау булыгыз, бик зур рәхмәт килүегез өчен.